Хуҗа Насретдин мәзәкләре. Ишәккә җиңелрәк була. Хуҗа базардан күп итеп яшелчә алганда, капчыкны җилкәсенә салып, ишәгенә атланган һәм өенә кайтырга чыккан. Юлда кешеләр аңардан: "И хуҗа, ни өчен капчыкны ишәк өстенә салмадың, үз җилкәңә салдың?" дип сорый икән. Хуҗа моңа: "Нигә алай итим ди мин? Ишәк мескен мине дә яшелчә тулган капчыкны да күтәрсенмени? Үз җилкәмә салгач, ишәккә җиңелрәк була бит", дип җавап биргән имеш. Хуҗаның актык сүзе. Хан хуҗаның никадәр батыр булуын сынар өчен аны хәзер үк асыгыз дип боерган. Палачлар хуҗаны сирә басарга алып киткән. Хуҗа бер сүз дә дәшми икән. "Синең актык минутларың җитте, соңгы сүзеңне әйт", дигән хан. "Бер сүзем дә юк, бәләкәй бер үтенечем генә бар". "Нинди үтенеч?" дигән хан. "Минем муеныма кагылсалар, кытыгым килә. Шуңа зинһар билемнән генә ассыннар әле", дигән ди хуҗа. Вәзирдән үч алу. Патша ауга чыкканда Хуҗа Насретдинны да чакырткан. Аучылык башлыгы хуҗага дошман булган икән. Шуңа күрә ул хуҗага бик начар бер ат калдырган. Ауга чыгып киткәннәр булар. Бу юлы ау бик уңышлы булган. Бик күп кыр кәҗәләре, шүл бүреләре, төлкеләр, бурсыклар тотылган. Менә кайтып килгәндә, көтмәгәндә кара болыт чыкканда, бик каты яңгыр ява башлаган. Патша һәм аның вәзирләре, хезмәткәрләре яхшы атларга атланган булса да, кайтып җиткәнче барыбер чыланып беткәннәр. Иң артта калган Хуҗа Насретдин яңгыр ява башлагач та өстендәге барлык киемнәрен салган, төргән һәм астына салып утырган. Хуҗаның киемнәренә бер тамчы да су тимәгән шулай итеп. Аның кыры киемнәрен күргән аучылык башлыгы: "Я хуҗа, нигә синең өстеңдәге киемнәр кып-кыры, безнең киемнәребез юеш?" дип сораган. Хуҗа әлеге башлыкка: "Миңа атның бик яхшысы эләкте. Сез күрмичә дә калдыгыз. Давылда мин сезне уздым да, иемә каты яңгыр ява башлаганчы ук кайтып җиттем. Шуңа күрә киемнәрем чыланмады", дигән. Икенче тапкыр ауга чыкканда, аучылар башлыгы хуҗа атланган атка үзе атланган. Ауның уңышсыз булуы өстенә тагын яңгыр ява башлаган. Аучы башлыгы начар ат белән иң артта калган һәм суга төшкән чебеш сыман чыланып беткән. Хуҗа ишәкне укырга өйрәткән. Бер вакыт патшага бик шәп ишәк бүләк иткәннәр. Патша сараенда ул ишәккә барысы да сокланган. Шунда Хуҗа Насретдин патшага болай дигән: "Бу ишәк шул кадәр сәләтле, мин аны укырга өйрәтә алам. Бу эш өчен миңа нибары 3 ай вакыт кирәк булачак". Патша моңа бик гаҗәпләнеп: "Яхшы, әгәр дә 3 айда син аны укырга өйрәтсәң, мин сиңа 1000 сум бирәм. Әгәр дә өйрәтә алмасаң, сине суга батырып үтертәчәкмен", дип кисәткән. Казна тарафыннан ишәкне укытырга бирелгән акчага Хуҗа Насретдин 3 ай буе рәхәтләнеп яшәгән. Айлар үткән, тикшерү көне дә килеп җиткән. Шәһәрдәге барлык халык сарайга җыелган. Хуҗа Насретдин үзенең укучысын түгәрәкнең уртасына алып кергән. Өстәл янына бәйләгәндә, ишәкнең борыны төбенә үк бер китап куйган. Шунда көтелмәгән гаҗәп бер тамаша башланган. Ишәк китапның тышын тешләп ачкан, үзе китап бите буйлап борынын йөртә һәм иреннәрен селкетә икән. Шулай бер битне укып бетергәч, ишәк икенче битне ачкан һәм тагын укырга тотынган. Ниһаять патша түзмәгән, урыныннан торган да: "Хуҗа, син үз өстеңә алган эшне тулысынча үтәдең, ишәгем укырга өйрәнгән бит", дигән. Һәм хуҗага 1000 сум акча тоттырган. Хуҗа үз урынына утыргач, тирәдәге халык аңа сораулар яудыра башлаган. "Әйт әле, хуҗа, бу авыр эшне син ничек башкарып чыктың соң? Ишәкне укытыр өчен нинди алымнар кулландың?" Хуҗа исә буларга:
Бу эш бик гади бит. Мин китап битләре арасына солы салдым. Ишәк шуны ирне белән чүпләп ашады дигән. Ишәк өстендә. Хуҗа ишәгенә атланып базарга киткән. Юлда аны атлы бер бай куып тоткан. Ул хуҗаны хурламакчы булып: "Я, ишәккә атланып бару ничек, әйбәтме?" дип сораган. Атка атланган ишәккә караганда акыллы баш булып, ишәккә атланып йөрү күңеллерәк шул дип җавап кайтарган хуҗа. Хуҗа байны кәкре каенга терәткән. Хуҗа зираттагы каен агачына сөялеп тора икән. Аның янына бер бай килеп: "Я, хуҗа, мине дә бер алдап кара әле" дип шаярта икән. "Алдавын алдар идем дә, алдар капчыгым өйдә калган шул" дип җавап кайтарган хуҗа. "Бар алайса, алдар капчыгын алып кил" дигән бай. "Килүен килер идем дә, менә бу каенны терәп тотарга кирәк, югыйсә ул ава" дигән хуҗа. "Бар алып кил, үзем терәп торырмын" дигән бай. "Караны, аударасы булма, югыйсә аударып мәйетләрне куркытырсың" дигән дә хуҗа өенә кайтып ятып йоклаган. Бай 1 сәгать көткән, 2, 3, 4, 5 сәгать каенны терәп торган бу. Ахырда түзмәгән. Каен әйдә ауса аусын, арыдым дип китәргә булган һәм ялгыш үзенә аумасын дип йөгерә башлаган. Аннары борылып караса, ни күзе белән күрсен, каен ау түгел, селкенми дә икән. Шунда гына бай үзенең бик нык алданганлыгын аңлаган. Карак барыбер монда килә. Бер карак хуҗаның чапанын урлап качкан икән. Хуҗа каракны эзләп туп-туры зиратка барганда, бер буш кабер янына килеп утырган. Каракның кайсы якка качканын күргән бер кеше: "Хуҗа, чапаныңны урлаган карак әнә теге якка чапты бит. Син монда нишләп утырасың?" дигән. Ул карак бер көн үлеп, барыбер монда килер әле. Мин аны шунда тотармын дигән имеш хуҗа. Интересно, правда? Сейчас предлагаем вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию и ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Всего благ.